Allah karga diyen vay asıl kış tövbe ettin melle ışmazka. Sen tövbe etsek de etmedim. Драматург Туфан Миңнуллинның «Әлдермештән Әлмәндәр» әсәренә нигезләнгән спектакль 30 елдан артык Камал театрында бара. Ул шулай ук рус теленә тәрҗемә ителеп, төрле шәһәрләрнең театрларында куела. Әлеге әсәре өчен Туфан Миңнуллин 1980 елда Станиславский исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Берничә буынны тәрбияләргә өлгергән әсәрне бүген кабат хәтердә яңартырбыз. Әлбәттә, Туфан Миңнуллин драматургиясе, Туфан Миңнуллин спектакльләре дигәндә бик күп кеше, хәтта 95% кеше иң беренче Әлдермештән Әлмәндәр әсәрен әйтер. Әлдермештән Әлмәндәр әсәре безнең театрыбыз тарихында шактый озын гомерле Шәүкәт Бектимировның яшь вакытыннан башлап, ир уртасы вакытыннан башлап, картайганчы, инде йөри алмый башлаганчы уйналган спектакльләрнең берсе. Шуңа күрә дә ул Туфан абый иҗатында йөзек кашы булып торадыр. Һәммәбезгә дә шундый уй килә. Мин бу дөньяга ни өчен килдем? Мин дөньяда ни өчен яшәдем? Яшим. Әлмәндәр образы нәкъ шушы ни өчен яшәдем? 91 яшькә җиткәнмен. Һәм минем тормышымның мәгънәсе нәрсә? Мин үземнән соң нәрсә калдырып китәм? Менә шушы сорауларга җавап табарга һәммә кешегә дә инде яшьлектән үк уйланырга өнди торган әсәрләрнең берсе ул. Үлем мәсьәләсе бик киң һәм фәлсәфи төшенчә. Үлемнән куркучылар бик күп. Үлемне мәңге килмәс кебек уйлап йөрүчеләр бик күп. Үлемне юмор белән, я булмаса фәлсәфи, тирән бер драматик аспектта кабул итүчеләр күп. Һәм менә Туфан абый нәкъ шушы юнәлешкә аерым әһәмият бирә. Ул инде абстракцияны конкретлаштыра, шартлы аллегорик образ барлыкка китерә. Һәм менә шуның белән әдәбиятка яңалык алып керәдер дә. Башта инде билгеле без аның драматургиясе белән таныштык. Балачактан без җомга көннәрендә Татарстан каналыннан күрсәтәләр иде спектакльләрне һәм иң яшь күрсәткән спектакльләрнең берсе ул Әлдермештән Әлмәндәр булса, икенчесе Әнияр һәм Бәбиләр иде. Һәм без ул спектакльләрне яттан белә идек һәм мәктәп сәхнәсендә үзебездә уйнаган булды. Мин Туфан абыйның ике әсәрендә мәктәп вакытында уйнадым. Берсе 8нче сыйныфта Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә мин Әлмәндәрне уйнаган идем. Һәм берсе аның шундый бер пәрдәле пьесасы бар, Бәхетле кияү дигән, шунда кияүне уйнаган идем. Шуннан бирле мин Туфан абыйның текстларын бик әйбәт беләм дип әйтергә кирәк, эштән беләм, артист буларак та беләм. Ул менә студент чакта без төрле кисәкләр алып эшлидек. Туфан абыйның текстын мин ятлап утырганымны хәтерләмим. Аны ике укып чыгайык дип без яттан беләек, чөнки ул шулкадәр әйбәт диалог, ул шулкадәр мантыйкка салынган. Анда инде ул бәйләнеп бара бер җөмлә икенчесенә, фикер буенча, һәм аны фикерен аңласаң, анда сүзләре ул тормышчан булу сәбәпле ул телгә ятып тора инде. Миңа калса кайчан аның язарга илһамы килә, шул вакытта яза. Күбесенчә без күргәндә язмый иде, ул өйдән китеп яза иде. Элегрәк совет заманасында язучыларның иҗат йортлары бар иде. Ул шунда йөри иде. Соңра инде ул я санаторийга бара, я авылга китә, я берәр ял йортына, һәм шунда язып кайтадыр. Аннан соң әтинең эш ысулы ул үзенең әйтүенчә инде. Ул башта, мәсәлән, пьесаны тулысынча башында язып бетерә. Аннан соң бик тиз генә, тиз арада ул аны кагазга төшерә. Мәсәлән, Әлдермештән Әлмәндәрне ул үзенең әйтүе буенча һәм аларны язып та калдырган. Ул 21 көндә язып бетергән ул пьесаны тулысынча. Ул Мәскәүдә языла, әти югары әдәби курсларда укыганда, анда шагыйрь Зөлфәт белән алар бергә укыйлар шул чорда. Әти әйтәдер, Зөлфәт миннән
Күліп жүрейдіре Туфан абый халтурщик, ол пьесаны бір отырып яза деп. Min meselen özüm Almanların özün oynarga tilegen olur idim. Yarı Şevket abi ayvet artist oynadı. Lakin ecel nerse ol, ecel min abi kızık bağırayım. Tilep ayvet tip başlamadım min. Lakin artistin bir yağı var. Nersegine oyunu başlasa da hatta özü dilemegen rolünü oyunu başlasa da ol anı yaratırga tiyir. Benim ecel bulu belki eybetirek bulgandır deyip men. Koy bir vakta özümse de tip koyadır men koy bir nerselerini üstepte jiberem. Tufan bir yaratı bitirmezse de. Әдәби әсәрнең геройларына айрым тукталсак, Туфан абый шуның белән уникаль. Аның һәр геройы үзенчәлекле һәм үз теле белән сөйли. Аның геройлары кабатланмый. Әлмәндәр әлбәттә ул дөньяны күргән. Ул авылда гына бикләнеп, авыл белән генә шикләнеп яшәгән кеше түгел. Ул үлем белән дә бит дөньяның төрле пишмакларында очраша. Сугышта, революция чорында, сазлыкта ятканда, я булмаса инде үзенең туган авылында. Һәм төрле вакытта ул үлемнең күзенә төрлечә карый. Яшьлек елларында, ир уртасы булган вакытта, һәм инде менә картаеп, чын-чынлап табигый үлем килгәндә. Шуңа күрә Әлмәндәрнең тормышка да карашы, тормышка мөнәсәбәте башка кешеләрнекеннән нык аерыла. Ул беркайчан да пессимист булмаган, күңел төшенкелегенә бирелмәгән. Һәм нәрсәгә инде синең бу эшләрең дип сораганда да, ул үзе өчен түгел, ә башкаларны рухландыру өчен, тормышка дәрт уяту өчен, башкаларда да шушы күңел күтәренкелеге булдыру өчен кирәк бит ул дип җавап бирә. Һәм инде әҗәл бу дөньядан алып китүче кешеләрне аннан кычкырып, шаркылдап көлгәч тә, ул аңа фәлсәфи җавап бирә. Нәкъ тә менә мин китү белән генә бу дөньяда тормыш бетми бит. Мин аларның күңелендә карт бабай гына түгел, акыл, белем, гыйлем иясе булып сакланырмын дип аның күңелендә шундый максат һәм өмет. Әҗәлне нәкъ тә менә аллегория форматында бирә Туфан абый. Ул тормышта булмаган, реаль тормышта безнең күзебезгә күренмәгән герой һәм аллегорик образ әдәбиятта бик кызыклыгына шундый позиция ала. Без һәр вакыт үлемне кәһәрлибез бит инде. Үлем килү кешене дөньядан алып китү дигән сүз. Ләкин менә монда без әҗәлгә бераз гына кызганып карарга мәҗбүр. Чөнки Туфан абый аны шундый аспектка куйган. Бәхетсез, чөнки әҗәл ялгыз. Әлмәндәр белән алар контраст форматта. Әлмәндәрдән соң күпме матурлык кала. Әлмәндәрдән соң төзелгән һәм төзелеп бетмәгән тормыш кала, дөнья кала. Әлмәндәрдән соң балалар, оныклар кала. Әҗәлдән соң берни калмый. Ләкин әҗәл үзе кала. Үлем үлми. Мәңгелек. Һәм әҗәл аны үзе дә әйтә. Мин шуның белән бәхетсез. Мин үлемсез ди. Сез үлә алуыгыз белән бәхетле кешеләр ди. Benim prinsipimday. Artist nindi gene eşeki kişini oynasa da süykümlü bulurga tiyir. Nerse indi ben eytem. Kansız neyi başta oynarga kanun yok bit. Kanunun oynası kile elmender kanunlu indi şunday ne yaşatırgan beraber ol sonundan yarata başlıyor hatta elmenderine. Ulme yaratan bitminsin elmender deyip de.
шул дәрәҗәгә килергә тиеш, чөнки әлмәннәрнең оптимизмы, аның дөньяга булган үзенең яшәеше, хәтта манга дә ул үзе дә яхшырып китә. Бер заман ул көлә, күлдереп дәрәсен дип. Мен әйтәм, ниндер теге Деманский не булсын, теге Шаляпинның сыман, дьяволны уйнаган сыман көлөргә маташтым. Көләм, мен әйтәм, Шаляпиннан уздырып булмый, ситеп тә булмый икән дидем дә, көлгәндә әнә шуны гына эшләдем дә, күлдереп үтерәсең син мине. Әлмәндәрнең улы, ул тормышның бөтен авырлыгын күргән һәм инде сугыштан имгәнеп кайткан ветеран. Әлбәттә, әтисе белән чагыштырганда аның тормышы аерыла, шактый гына аерыла. Ул физик яктан изелгән. Шул аның күңел төшенкелекләренә китерә. Һәм инде әтисенең шушы тормыш ритмында аның яши алмавы бераз гына кәефенә, бераз гына күңел халәтенә йогынты ясый. Ул да авыл карты. Ул да инде яшь түгел. 80-гә бара. Ләкин күрәсез, әлмәндәрнең абруе, сугыш ветераны улы абруе белән чагыштырганда күпкә өстенрәк. Димәк, кеше авырлыкларны да төрлечә кабул итә ала. Кешенең холык фигыленнән, кешенең белем дәрәҗәсеннән, тәҗрибәсеннән чыгып, без әйтә алабыз, тормышка караш һәр вакыт үзгә була. Өммия, ул инде гади авыл кызы, шушы авылда яшәгән, ул сугыш ветераны хатыны, тормышны күп күргән. Әлбәттә, аңа да җиңел булмаган. Беренчедән, кайнатасы бик актив олы яшьтә. Инде үзе дә физик яктан бик авырлык белән генә йөри торган Искәндәр белән Өммиягә әтиләрен тәрбияләп тору, әтиләрен үзләренчә яшәтергә теләү җиңел бирелми. Өммия гомер буе әдәп саклаган. Әтисенә ул нинди генә хәлдә булса да, һәр вакыт булыша, ярдәм итә кайнатасына, шәйендә вакытында чыгара, ашында вакытында ашата, чөнки Әлмәндәр карт инде ялгыз, аның тәрбияләп торучысы юк. Әлмәндәр Хәмдебануны үзенә димләп 91 яшендә хатын итеп алырга тели. Бу инде сюжет буенча. Ләкин чынлыкта инде без аның шаяругына булуын да беләбез. Ул ахырдан бу мәсьәләгә фәлсәфи ноктаны куя. Хәмдебану, рәхмәт сиңа ди, син гомерең буе тугры булдың, үзеңнең сугышта һәлак булган иреңә бер кашан хыянат итмәдең ди. Менә Хәмдебану образы безгә нәкъ тә шул фронтовик хатыннарын, гомере буе ирләренә, мәхәббәтләренә тугры калган авыл хатыннарын һәм үзләренең рухын сындырмаган, көчен җуймаган һәм физик һәм психологик яктан көчле авыл хатынын күрсәтә. Әлмәндәрнең оныклары, Әлмәндәрнең балалары, алар әлбәттә төп геройлар түгел, шулай да картның, 91 яшьлек картның образын ачуда, характерын ачуда әһәмиятле роль уйныйлар. Минем сүзем түгел, ләкин мен белән килешәм, моны миңа Раил Илдар Садриев бер әйткән иде. Бөтенебезнең дә 100 яшькә кадәр яшисе килә, бөтенебезнең дә шук шаян буласы килә, соңгы көннәргә кадәр бөтенебезнең дә ир-атның мәсәлән ниндидер
хаман теге хатын кызлар белән шаяртып, нитеп шундый күңелле тормышта яшәп, теге урын өстендә ятмыйча, бу теге американский мечта дигән хыял бар бит әле. Менә бу инде татарский мечта дип, татар мужигының хыялы, иратының хыялы, бәлки шулдыр аның сере, дөрестән дә Әлмәндәр бабай кебек буласы килә. Һәм үзенең гаиләң өчен тырышасы килә, гаиләңне әйдәп барасы килә, шулай ук үз якын тирәңне ниндидер җылылыкка, матурлыкка, елмаюга терәсе килә. Бик шәп кабул иттеләр аны, баштык бик шәп кабул иттеләр һәм шулай барды ул. Әле шундый вакытлар бар яның. Шәүкәт абый каякта үзенчә сөйли башлый да, кирип китә, каядыр кирип китә дә, үзенең эзлекле элекке юлын югалта. Шуннан анда Фуат Әбүбәкеров безнең дирижер, Дравидин оркестр чыкканда ул бөтен синде атлап бетергән, әйтеп җибәрәдер Шәүкәт абыйга. Ничек алып китергә? Турыдан-туры Туфан абый белән очрашу, ул икенче яшь татар язучылары съезды иде бугай. Мин 10нчы сыйныфта 9да идем мәсәлән. Шунда мин катнашкан идем авылдан килеп. Шунда язучылар белән очрашу булды һәм шунда Туфан абый да бар иде. Минем анда ир хатын сөяркә темасына инде шундый темага иде. Туфан абый аны алып, ул пьесаны укымаган, ләкин шул тема икән катнашучылардан инде аңлап алып, менә кем язды икән дип мин шул төштем. Урынымнан шул төштем. Менә үзегез белгән темага языгыз дип. Мин әле ничә дистә еллар яшәгәннән соң гына, күп тәҗрибәләр туплаганнан соң гына андый авыр темаларга яза башладым дип әйткән. Шул бер яктан тәнкыйте һәм киңәше менә истә калган Туфан абыйның беренче Туфан абый белән очрашу шул иде. Мин анда атылып чыкмадым мин дип, шундый качтым да качып утырдым. Мин аның белән җәелеп китеп, утырып озаклап сөйләшкәнем булмады. Ләкин аның хәер хаклы булуын мин һәр вакыт тояйм. Чөнки ул Туфан абый ул уй кичерешләрен яшереп тора торган кеше түгел, ул кешенең кеше турында нәрсә уйлаганны ул йөзенә бәреп әйтергә мөмкин иде. Мин аны шулай дип беләм. Һәм ул минем спектакльләрне аның күргәне булды. Һәм ул спектакльләрдән соң ничек котлавына карап, һәм күзгә ничек каравыннан, мин аның кулны ничек кысуыннан, мин аның хәер хаклы булуын аңлый идем. Һәм аннарсын яңаттыр пьеса бәйгесен эчендә яшь 35 яшькә кадәр язучылар өчен анда Туфан Миңнуллин премиясе булдырылган иде һәм Туфан абый анда җиңүчене үзе билгели иде. Аның киңәше белән жюри билгели иде. Беренче елны мин анда җиңдем, икенче елны анда исемнәр әйтелми. Кем икәне әйтелми иде. Икенче елны мин анда җиңмәдем. Туфан абый аннарсын белгән, ул минем пьеса икән, ул миңа әйтте: Мин синең пьесаңны әйткән идем. Алар миңа каршы чыгып бүтән кешегә бирде. Шуңа күрә мин үз исемне алам, бүтән бу бәйге булмаячак диде. Бу номинация. Менә шундый хәл булганы булды. Һәм соңгы очрашуда менә бу театр каршында Татарстан урамы беренче йорт Камал театры бинасы каршында мин аны хәтерлим. Туфан абый Чиятсындагы Хиндай санатысында утырып тора иде. Ишеге ачык юл кырыенда. Ул мин теге яшь кеше буларак шау барып тегенчтер или ирактанмы кул селкеп теге исәнләшергә, өлкәннәр белән үзем беренче башлап исәнләшергә уңайсызланып торайм. Туфан абый ничтер кул булганымы соң инде ничтер шулай миңа янына килеп, кулын кысып исәнләшеп, ул миңа ниндидер үзенең шулай ук ниндидер мактау сүзләрен, теләкләр әйтте шунда. Һәм язучылар берлегенә кергәндә дә мин эш драматургтан ризалык хаты кирәк, шуның берсен Туфан абый яздым я. Һәм госсоветка чакырып, шунда килерсең, язып куям, алырсың илгиз дип бер сүзсез язып бирде Туфан абый. Аңа бик зур рәхмәт, урыны җәннәттә булсын. Беренчесе иң мөһиме һәм барысында билгеләүче сыйфаты, ул сыйфат та түгел инде, Алла Тәгалә тарафыннан бирелгән сәләт.
Чөнки сәләтең булмаса, инде син кырыс бул, йомшак бул, башыңда тор, ул бер нәрсә эшләп булмый. Беренчедән сәләт бирелгән, икенчедән әти бик безнең үҗәт һәм тырыш кеше иде. Ул хәтта әти син арыйсыңмы дип сорагачтан, юк, мин армыйм дия иде. Менә шушы аның тырышлыгы, эшчәнлеге, ул инде икенче элементыдыр аның шулай иҗади уңышка ирешүе, популярлык казануы, менә шуларга бәйледер дип уйлыйм. Һәм әлбәттә холкы, ул һәр вакытта да, бөтен җирдә дә үз фикерен белгертә иде. Кычкырып әйтергә мөмкинлеге булмаса, ул аны матбугатта чыгарадыр язып. Мәсәлән, Дәүләт Советын ул ниндидер сәяси үзенең эшчәнлеге итеп түгел, менә мин анда үз фикеремне кычкырып әйтә алам, ул минем өчен трибуна дип әйтә иде. Менә бәлки бөтен шушы менә сыйфатларның кушылмасы Туфан Миннуллин дигән феноменны, шәхесне барлыкка китергәндер. Театр һәр вакыт үзгәрештә булырга тиеш инде. Ул менә җәмгыять үзгәргән саен театр үзгәреп торырга тиеш. Туфан абый зур автор буларак, зур әдип буларак, аның пьесаларына бик күп мәгънәләр салынган. Һәм алар һәрбер чорда аның аерым бер пьесасы калкып чыгачак, Шекспирныкы кебек, һәм андагы аерым темалар һәр вакыт актуаль булачак. Менә аны театрларның репертуарларын карасак, Туфан абый үзе белгәч бәлки 1-2 ел анда ничектер куелмыйча торса, яңа әсәрләр чыкмаса, яңа спектакльләр. Соңгы елларда кабат-кабат Туфан абыйның әсәрләре сәхнәгә менә башлады. Кирдән мин аны җеназасы өстендә дә әйткән идем. Иң авыр вакытларыбызда без әле Туфан абыйга кайтачакбыз дип. Һәм шулай булачак та, һәм шулай бар да бүгенге көндә.